Hayvan çalу 3 türge bölünə. Birincisi Allah rızalығы üçün. Kurban gayeti, akika, sadaka. İkincisi Allah'tan qala başka нәрселәргә bağışlап çalu. Jinlərgə, kabir əhllərinə, hem bu zor şirk bulub tора. Hem üçüncü türü rüxsat itilgən çalu. Мондый bölünüş anlaşıladır дип уйлыйм. 3 tür. Allah rızalығы üçün Subhanahu ve Teala. İkincisi Allah'tan qala başkalarga bağışlap çalu, мәхәббәт һәм бөекләү белән. Һәм üçüncüсü үзеңә ашау өчен, я инде кунакларны сыйлау нияте белән. Шулай ук хайван çalуның башка төрле бүленеше бар. Әгәр анысын аңлый алсаң, тагын да яхшырак була. Беренчесе Аллаһ өчен çalу. Курбан гаете, акика, садака. Икенче төре Аллаһ өчен түгел, башкалар өчен çalу. Башкалар өчен çalу ике төргә бүленә. Беренчесе рөхсәт ителгән, икенчесе тыелган. Һәм бу тыелган төре зур ширк булып тора. Әгәр инде монысы аңлашылмаса, дәресебезнең башындагы бүленешне истә калдыр.